Исәнмесез, балалар? Балалар, карагыз әле, нинди матур тартма. Карыйк әле, нәрсәләр бар икән бу тартмада? Әйдәгез, бергәләп әйтеп барыйк. Кар бөртеге, чана, чаңгы, тимер аяк, буран, тау, кар бабай, боз, чыршы. Дөрес, рәхмәт. Бу сүзләр барысы да нинди ел фасылына караган? Әйе, кыш. Димәк, без бүген нинди ел фасылы турында сөйләшәбез? Дөрес, кыш турында сөйләшәбез. Без бүген кышкы урман һәм анда яшәүче җәнлекләр турында сөйләшербез. Әйдәгез, кышкы урманга сәяхәткә барыйк. Карагыз әле, нинди матур кышкы урман. Бүтән җир йомшак, ак кар белән капланган. Әйдәгез, искә төшерик әле, урманда нинди хайваннар яши? Аю, куян, бүре, төлке, керпе, поши, тиен. Булдырдыгыз. Бу хайваннарны бер сүз белән кыргый хайваннар дип тә атыйлар. Балалар, бу рәсемгә карагыз әле. Бу нинди мажара? Барлык кыргый җәнлекләр дә нәрсәдәндер курыкканнар. Кайсысының колагы, кайсысының койрыгы, кайсысының мөгезе генә күренеп тора. Әйдәгез, уйнап алыйк. Күренгән өлешләреннән җәнлекләрне танырга кирәк. Бу рәсемдә нинди хайваннар яшеренгән? Куян, поши, төлке, тиен, бүре. Афәрин, булдырдыгыз. Кыргый хайваннар кышны ничек уздыралар соң? Әйдәгез, төлкене карыйк. Төлкенең йоны җирән төстә, ул кышын да, җәен дә үзгәрми. Аның йоны калыная, яңа йон үсә. Шул йон аны салкыннардан саклый. Төлке җирне казып өн ясый. Шунда ял итә, йоклый. Аннары ауга чыга. Ул куяннарны аулый. Куян ничек итеп кышка әзерләнә икән? Ул сыры тонын сала, ак тун кия. Ак карда башка ерткыч хайваннар аны күрмәсен өчен, аның туны ак төстә була. Ул кар йоме артына кача, күзләрен йомып, колакларын кысып, тыныч кына утыра. Кыш көне куяннар агач ботакларын, кайрыларын кимерәләр. Кыргый хайваннарның кайсыларын кыш көне урманда күреп булмыйсың? Дөрес, аю һәм керпене күреп булмый. Ни өчен? Әйе, алар кыш көне йоклап уздыралар. Керпе көз ахырында йомгак булып йомарлана да, үләннәр, яфраклар белән түшәлгән җылы оясында йокыга тала. Ул кыш буе йоклый. Йокыга талганчы ук күп итеп ашый, тиресе астында май катламы барлыкка килә. Шуңа күрә ул ач түгел. Яз көне, көннәр җылынгач кына йокыдан уяна. Аю да үзенең өнендә бик каты йокыга тала. Аны уятырга ярамый. Уянса ул бик нык ачулы була. Аю да көздән бик күп итеп ашый. Шуңа күрә ул кышын уянмыйча йоклый. Яз көне генә уянып, өненнән чыга. Балалар, без сезнең белән кышкы урманда булып кайттык. Урман ул җәнлекләрнең өе. Урман җәнлекләрне ашата, яшәтә, саклый. Урманда тавышларга, чүпләргә ярамый. Үзеңне кунактагыча тәртипле тотарга кирәк. Шуның белән безнең шөгылебез тәмам. Сау булыгыз.